Истен Мусы Турдан Туру эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгил Бадрдинова бүгін программада. Футболчылар күчләрін, ә мақсус органнар стадионны сыны. Қазанда Рубин Уфа тест матчы уза. Оның нишек барышын Нияз Рахман күзетті. Сәләмәтлекләрі нишек, нәрседен зорланалар. Қой вақытта вроде шулай іштен түсі, но жоқ енді ол іштелме бітіне. Мұнсы біраз іштеме. Табиблар ветеранларына иләріне барып текшірем. Бұқақта Гүзел Әлімова. Қазандағы қуақлар да футбол бойынша дүния чемпионатына әзір. Очень удивило, поразило. Я шла домой и увидела, что развешивают вот эти мячики. Туп белән бизәлгән куакларга Илдар Сафиулин да сокланып кайтты. Гидлар форсы телендә дә сөйләшә башлаячак. Җанатарларны каршыларга Казан нишек әзерләнә? Гөлназ Сәйфетдинова шул хакта. Владимир Путин рәсми рәвештә Россия президенты вазифасына киреште. Бүген Мәскәү Кремленең зур сарайында ул конституциягә кулын куеп ант бирде. Шудан соң Конституция суды рәисе Валерий Зорькин Владимир Путинның ил башлыгы вазифасына кирешүе хакында игълан итте. Бу аның 4-нче тапкыр президент булуы. Тантаналы чарага 5 меңләп кеше чакырылды иде. Араларында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм дәүләт кеңәшчесе Минтимер Шәймиев тә бар. Үз чыгышында Владимир Путин Россия халкына сайлауда күрсәткән ышанычы өчен рәхмәтен белдерде. Һәм алдагы елларда илдә халыкның тормыш дәрәҗәсе Новое качество жизни, благополучие, безопасность, здоровье человека – вот что сегодня главное. Вот что в центре нашей политики. Наш ориентир – это Россия для людей, страна возможностей для самореализации каждого человека. Россия конституция куеп, ишек шулай кирек, закон бойынша ант итте, бөтен халык алдында. Чыгышында халыкның тормыш дәрәҗәсе күтәрелү хакындагы фикере Левада үзәге уздырган сораштыру нәтиҗәсе белән дә туры килә. Анда катнашучылар Путин җитәкчелегенең төп казанышлары әйтеп, илнең көчле держава абруен кайтаруны, хезмәт хакы һәм пенсияләр артуны, 2008 елгы кризисның уңай хәл ителүен, үзгәртеп корулар уздырганда социаль яклау өлкәсенә аерым игътибар бирелүне билгеләп үтә. Сугыш күргән буын белән күрмәгән арасында элемтә өзелмәскә тиеш шундый күперне бүген һәйкәлләр сала. Тәтеш районының Бакырчы авылында өр-яңа мемориаль комплекс ачтылар. Бу авылдан 350 кеше сугышка киткән, аның 200-дән артыгы яу кырында ятып кала. Хәзер аларның исеме һәйкәлгә уеп язылган. Бу тарихи кырылма өчен бакырчылылар хәзер якташларына рәхмәтле. Хәтирә һәм хәтерне яңарта торган ачылыштан Гүзәл Әлимова. Сугыш кырында халяк булганнарның да жиңеп кайтучыларның да исемнәре язылган. Бакырчыда менә шундый мемориаль комплекс ачтылар. Әлеге авылдан гына да 343 кешене фронтка озатканнар. Шуның бары тек 138 генә исән сау туган якларына әйләнеп кайта. Петюшский район. Всего один район. Тәтеш бары бер район гына да илебезгә 8 Советлар Союзы герое, Дан орденының 5 тулы кавалерын биргән. Бу безнең халыкның бөеклеген, көчен күрсәтә. Бакырчыдагы якташларыбызга ватанны саклаучыларга һәм тол хезмәтчеләренә мәңгелек хәтер мемориаль комплексын яңартуга Россия Именлек Советы секретары ярдәмчесе Наил Мохитов күп көч куя. Ул чыгышы белән шушы авылдан. Ул Мәскәүдә тормышы оешкан. Аңа карамастан гел менә үзенең авылына ниндер яхшылык эшләргә, менә мәчетне күрдек, менә мемориальный комплекс. Әлбәттә, без очрашкан саен ул Нишек бездән җирлектә эшләр бара, гел кызыксынып тора. Хәйкәлне төзүндә ярдәм иткән авылдашларга, дусларга, аның тирә-ягын карап торучыларга зур рәхмәт. Архивларда эшләүчеләргә, ерак җирдән кайткан якташларга бик зур рәхмәт әйтәм. Фидахар хезмәт өчен медаль тантанада Рөстәм Миңниханов аны иң беренчеләрдән булып Үтәмеш авылыннан 93 яшьлек Мөбәрәкҗан Таһировка тапшырды. Ул сугыш турында сөйләргә яратмый. Кая сугыш бар, шунда булдык инде без. Сугыш вакытында тулдагыларга да жиңел булмый. 7-8 яшьлек балалар да басуда эшли. Үйдәге балаларга да шуны алып кайтадыр, еген шул башактан. Кипкен тәмле башак инде, ул инде эшесене генә китерәдер, ашысыны китермидер. Жиңе уңайыннан быел республикада Бөек Ватан сугышында катнашкан ветеранларга һәм аларга тиңләштерелгән барлык кешеләргә фидакар хезмәт өчен медаль биреләчәк. Медаль за доблестный труд республики. Это 2500 человек. Мы до 30 августа
торжественно, персонально каждому эти медали вручим. Кешіні хатыр ешеті бұлынар шылбыры үзілмесініді дейлер. Шуңада әлігі мемориал комплексіна оул үзегінде мектеп хам клуб енешесінде тұрғызғанлар. Тәтеш районнан Гүзел Әлімва, Андерсен Тальцев, Йоң Ағасыр каналы. Түрлі милет ұнықларын бабалары батырлығы бірләштірді. Қазанда білім алушы шет ел яшьләре дә Бүйік Отан соғышында халак булучыларын искә алды. Фронт турындагы шигырьләрне туган телләрендә сөйләп, Үзбәкстан, Таҗикстан, Йемен студентлары белән бергә Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин дә каһарманнар һәйкәленә чәчәкләр китерде. Төрле телләрдә яңгыраган җиңү сүзе турында Нияз Рахман. Мылтык тавышы кисте карт ананың йөрәгеннән чыккан тавыш. Раиля Султанова билгесез солдат һәйкәле янәшәсендә Муса Җәлилнең вахшат шигырын сөйли. Казан урамнарына яңгыратып һәм хисләргә бирелеп. Ә тыңлаучылар төрле милләт вәкилләре. Мондый чаралар безне аеруча якынайты, ди Нәфис устазы. Әлбәттә, берләштерә, бер-беребездән дуслашып, аралашып торабыз, яшибез. Бу дуслык бик тә кирәк. Сугыш турында шигырьләр төрле телләрдә яңгырый. Каид Мөхәммәт Әли Йемен дәүләтеннән Казанда укучы чит ил егете Бөек Ватан сугышы каһарманнары алдында баш ие. Аларның батырлыклары белән горурланабыз. Без тыныч тормышта яшәсен өчен алар гомерләрен биргән. Төрле телләр, милләтләр һәм милли киемнәр үзбәк кызы Махирбану Шарматованың бабасы татар, рус, таджиклар белән бергә ингә ин куеп дошманга каршы көрәшкән. К сожалению, он не вернулся. Минем бабам диңгез флотында булган. Кызганыч ул сугыштан кайтмый. Монда басып торам, аның белән горурлануым билгесе. Бөек Ватан сугышында халак булучылардан Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин дә искә алды. Монументка чәчәкләр салды. Төрле киемнән, төрле телдә сөйләшеп, төрле милләт кешеләре булса да, җиңү көнендә без бердәм һәм бергә. Менә дигәндә, шуның кыйммәтлеге шушындай көн үзебезнең яшьләребезне берләштерә торган көн. Еллар уза, хатирәләр саклана. Татарстан халыклар ассамблеясы бүген узган акцияны алга табада саклауны бу эшкә яшьләрен актив җәлеп итүне ышандыра. Нияз Рахман, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Бәйрәмгә әзерлек дәвам итә. Бүген җиңү парадының репетициясе узды. 1000 еллык мәйданыннан 2000-нән артык хәрби һәм кадет мәктәбе укучылары атлады. Бу тантанада быел беренче тапкыр Кремль диварлары астыннан сугыш чыры техникасы узачак. Парадта легендар Победа һәм сугышның соңгы көннәрендә җитештерелгән ИС-3 танклары, Катюша минометы һәм 6 совет мотоциклы катнашырга тиеш. Йөрешне иртәгә дә кабатлыйлар. Сәламәтлекләре ничек, нәрсәдән зорланалар? Республикада Бөек Ватан сугышы ветераннарын табиплар тикшерә, диспансерлаштыруны өйләренә барып та уздыралар. Моның өчен сәламәтлек саклау учреждениеләрендә хәзер 112 бригада оештырылган. 6 меңләп ветеранны карарга өлгергәннәр. Бүген табиплар белән бергә башкаланың Идел буе районында өлкәннәрдән сәламәтлеге турында Гүзәл Әлимовда сорашты. Терапевт, хирург, невролог бригадада 6-7 табиб бүген иң беренчеләрдән булып Мәүлетов урамына юл тоттылар 97 яшьлек Самра Бикмиева янына. Менә кай вакытта вроде шулай иштен төсле, но юк инде ул иштелме бетме. Мен сыбраз иштеле. Сугыш вакытында яралыларга булышкан шәфкать туташы булып хезмәт итә. Аннары да гомер буе хәрби госпитальдә эшләгән. Бүген үзенә ярдәм кирәк. Колагы начар иштә башлаган, бот сөягенә операция ясаткан. Шулай да бу буын зорланмый. Мин күп яшәдем инде, кызым. Бик күп яшәдем. Мин бер кайчан да уйламаган идем була. Бу кадәр яшәрмен ди. Йөрәген дә яздырттылар, нинди дарулар шергә кирәклеген дә аңлаттылар. Бүген Самра Бикмиеваны төрле табиблар тикшерде. Вы такие препараты пьете? Вы когда были у доктора последний раз? Мне 5 штук. Ислам Галиевны исә бүген табиблар машина җибәртеп сырхауханәгә алып килгән, җентекләбрәк тикшерү өчен. А вы знаете свое давление? Свои цифры. Есть. А каких цифр поднимается? До 160. Моңа кадәр хастаханәдә бик ятмаса да, хәзер 10-нчы дистәне ваклаганда кан басымы күтәрелә, күз аллары караңгылана, баш шаулый ди. Аяклар тыңламый, йөрергә авыр. Бер карыйга, туңга, тусулга китәсең. Казанның 18-нче номерлы шәһәр сырхауханәсендә 300-ләп ветеран теркәлгән. Диспансерлаштыру үткәрү өчен эшкә ел башында ук тотынганнар. Заранее в январе согласованы соцзащиты вот эти списки. Гыйнвар аенда социаль яклау бүлекләре белән исемлекләрне ачыклыйбыз. Кайбер ветераннар балалары янына күченеп килә. Башта аларны шәфкать туташлары, терапевтлар йөреп чыга, анализлар алалар. Башка белгечләрне өйләргә график буенча җибәрәбез. Республика буенча ветераннарны диспансерлаштыру эше дәвам итә. Табиблар өлкәннәр янына иртәгә дә җиңү бәйрәмнәренә соң да барачак. Гүзәл Әлимова, Әмир Залюшев, Яңа Гасыр каналы. Кол Шариф мәчете каршында да җиңү кайтавазы сугыш каһарманнарын студентлар һәм волонтерлар искә алды. 400-гә якын кеше тезелеп басып победа сүзен язды, күккә кызыл шарлар очырттылар.
Сугыш жыры жырларын жырладылар Кыр ошханасында бұтқадан ауыз иттілер, фронт истәліктерін яңарттылар. Газпром Трансгаз Қозан ұйышмасы ветераннар үшін бейрәм ұйыштырды. Ұйышмада түрлі иларда ішіліп, лойықлы елға кеткен фронтовиклар тыл қызметшенлерін Ленинград қомалышында қолушыларына жеңу күні білен тәбрикледілер. Сугыш турында жырлар, шигырлар, шексіз рахмат сөзләре. Бәйрәмнең төп кунаклары ветераннар адресына. Сугыштан соңгы төрле елларда алар Газпром Трансгаз Қозан ойышмасында эшләп лайыклы елға чыккан. Ә җиңү көне уңайыннан ел сайын монда бәйрәмгә киләләр. Безне онытмаган өчен, ташламаган өчен бик зур рәхмәтләремне белдерәм. Кыр ашханасында пешкән бутқадан да авыз иттеләр. Ойышма вәкилләре ветераннарга бүләкләр өләште. Касим Сәлимгәрәев Курск дугасы сугышында катнашкан кеше. Хәзер аңа 94. Җиңү көнен бүгенгедәй хәтерли. Кайсы үбешә, кайсы кочаклаша, кайсы кыскыра, кайсы җырлый. Газпром Трансгаз Казан ойышмасы ел сайын ветераннарны шулай котлый. Җитәкчелек моны үзенең бурычы дип саный. Безнең коллектив өчен, моны минең өчен дә бик зур бәйрәм инде бу. Әтиендә сугышны үткән кеше, ул якын бәйрәм. Күннең икенче яртысында Киров исемендәге бакчада бәйрәмне дәвам иттеләр. Монда Вахитов һәм Идел буе районнарыннан да ветераннар чакырылган иде. Газпром Трансгаз Казан хезмәткәрләре алар күрсәткән батырлыкны онытмый. Резюме Житева, Андрей Сентальцев, Яңагостар каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Гитлар фарсы телендә дә сөйләшә башлаячак. Җанатарларны каршыларга Казан ничек әзерләнә? Гөлнар Сәйфетдинова шул хакта. Бәйрәм көнне һәр кемгә бүләк. Радио көнендә Болгар радиосы үз тыңлаучыларына нинди бүләкләр әзерләү хакында Ләйсән Сабирова. Футболчылар көчләрен махсус органнар стадионына сыны бу минутларда Казан дөнья чемпионат алдынан зур репетиция ясый. Казан аренада Рубин Уфа командасын кабул итә. Шушы уен аша төрле структуралар үзәр элемтә, бәйләнеш, транспорт, куркынычсызлык кебек хезмәтләрнең эшен бәяли. Чемпионат башланганча кимчелекләрне төзәтер өчен. Стадион тирәсендәге юллар кичке 5-тән үк ябылды, анда соңгы чакрым дигән чикләү кертелде. Бу минутларда уен алдыннан Казан арена янәшәсендә хәбәрчебез Нияз Рахман эшли. Без хәзер аның белән тур элемтәгә чыгабыз. Нияз, Казан урамнарында зур футбол исе киләме инде? Хәерле кичә Игел, әлбәттә инде Казанлылар өчен әлеге хәл яңа түгел, чөнки футбол буенча конфедерациялар кубогы башкала халкын инде үзенә күрә өйрәтте дип тә әйтсәк була, чөнки ул вакытта да биредәге якын тирәдәге урамнар ябылган иде, бүген дә алар ябылды. Монда последняя миля, ягъни соңгы чакрым режимы кертелде. Кичке сәгать 5-тә Сибгат Хаким, Чистай, Фатих Хәмирхан, Ямашев урамнары өлешчә ябык, халык инде җәяүләп бирегә стадионга акрынлап агыла. Хәзерге вакытта мына футбол сөйләшүләр инде киләләр. Шунысын да әйтергә кирәк, биредә менә касса янәшәсендә без басып торабыз. Монда шоктый гына чират та барлыкка килгән, чөнки әлеге уенга ләгүчеләр теләге булганнар шоктый, чөнки уен бушлай. Шунысын да әйтергә кирәк, конфедерациялар кубогы вакытында тикшерүдәге шоктый җитте. Монда һәрбер керүчене җентекләп тикшерәләр, һәм инде стадионның керү-чыгу юллары барысы да бүген 100%-ка эшли. Казанлылар үзләре инде футбол атмосферасын тоямы һәм әлеге чикләүләргә ничек карый? Без халык фикерен тыңладык, әйдәгез тыңлап узыйк. Безнең менә эшкә биргәннәре билетлар, шул билетларны алырга мөмкинлек булды инде. Менә малай белән килдек футболга. Мин уйлыйм, менә Рубин җиңәчәк. Юк, әйбәт килдек, Аллаһ шөкер. Алдан әзерләнеп килдегезме? Ничек? Алдан. Ничә сәгать алдан килдегез? Бер сәгать. Әлбәттә, биредә инде машина кую урыннары буенча да аерым чикләүләр бар, чөнки парковкалар биредә ябык, инде халыкка алдан ук әлеге уенга җәмәгать транспортында килергә киңәш ителгән иде. Биредә торучыларны шулай ук үзләренең йортларына кертү өчен махсус рөхсәт кагазлары бирделәр. Барлыгы 4000 шушындый документ Казан арена тирәсендә яшәүчеләргә таралтылды. Әлеге уенның үзенчәлеге шунда: Рубин белән Уфа командалары географик яктан гына күршеләр түгел, алар хәтта турнир таблицасында да яшәдә урнашкан. Инде бүгенге футбол кичәнең төп сәбәбе ул, әлбәттә, Рубин командасы легендасы Гёкденис Караданизның футбол карьерасын тамамлау. Ул футбол белән саубуллаша, Казан команда составында барлыгы 10 ел дәвамында чыгыш ясады һәм бүген аның 300-нче уены булачак. Һәм инде, әлбәттә, әлеге легендар уенчыны күрергә дип футбол сөючеләр килә. Уен
Жиын баштанырға яқынша ярты сағат уақыт қалып бара. Енді біз бүгінгі матчта Рубинға оңышылар тілек. Енді бұл минутларда іштен үйлеріне қайтушы қазанларға әлбәтті төзімді тілеп қалабыз. Айгүл? Рахмет, Нияз, толы мәлімет үшін Қазан Арена стадионында біздің хабаршымыз Нияз Рахман ішіледі. Стадионның бүгін өз каналы шли башлады. Ул Вайбер шілтеріне орнашқан футбол ойыны уақытында нинди тәләпләрін есепке алырға. Қойсы урамнар ябық бола, өзің білән нәрсе алып келерге ярай һәм ярамай. Барысы да шунда язылған. Мәғлүмәтін алу үшін каналға олдан тіркәлу зарур. Береді шылай оқ стадионның ойын күнендә нинди режимдә эшләүен керу һәм шығу юлларын саклау камераларының қойда орнашуын білерге була. Стадионның әлеге каналын футбол бойынша дөнья чемпионаты уақытында жанатарларны яңалықлармен таныштырып бару үшін Россия 2018 ұйыштыру комитеті болдырған. Гидларға стебәтілләр өзләштіргә тұру келе туристлар үшін яңа мауығылар ойлап табалар. Қазан жиң сызғанып чемпионат қунақларын қоршаларға зірләне. Дүрт күннен жәйгі туристлық сезон ашылашақ. Тәмілі хәм зур фестиваль білен. Бұ өзіне көре бір репетиция. Тәмілі Қазан шарасын чемпионат уақытында тағын бір ұзырашақлар. Ол орада шетел басмалары Россияға барғанда нешік әзірләнерге хәм нәрседен ауыз итерге деген кеңешлерін бастыра. Жанатарларын қойғырталар. Бір шырға сәбәп бар мысың? Қазан жанатарларының қунақшылығы білен ғажепләндірге әзірленген арада шетел басмалары да чемпионатқа жиынышыларына өзлерінше қойғырта, кеңешлерін язып шыққанлар. Әйттік, температура өзгерушен 30-да 10 градус табылырға мүмкін, шыңа көрі жылы киімлеріне ұнытмасқа кеңеш етелер. Жылы бит мұнда, әгер керегі шықса, барадала. Мінлекім арғым өрт, сувенир етіп, шуәк. Итек дегенде алдарға бола. Урамнарда аюлар ері елі еленесі қыш бола деп ойлауларымысың, нықлап әзірлейлер жанатарларын Аргентинада ризықтан құймақ, борш, уылдықны һәм есірткі шешімліклеріні ауыз етерге кеңеш етерер. Онысын қобымлысыз һәм бұз солмешағына шәсі екен. Шили һәм аргентиналылар Қазан белән конфедерациялар кубогы вакытында танышып киткәннәр иде инде. Алар иң төслесе, иң җырлысы һәм иң күңеллесе булып керде Қазанлылар күңеленә. Шулай да киңәшләрнең иң яхшысын безнекеләр бирә. Бүтән җирдә шулай сөйлиләр шуланы. Шул матрешкада аракы инде. Мин алай уйламыйм. Безнең алардан башка күп нәрсәләр бар. Карарга да, кабып карарга да. Талгышкы дип. Пахлава. Тәмне бездә. Кешеләр кишитерле. Хавай кешетірлі дейбе айтамын саңынды. Матур шәхәр бізнің. Тіліне ютарлық татар һәм башқа милләт ризықларын ашық қауада 17-18 июнде ауыз етіп болашақ Тәмілі Қазан фестивалінде. Узған иланда 45 мін кіші болған еді. Біріншісін майдауық ұздыралар 12-сі һәм 13-інде ол чемпионатқа зор Тәмілі репетиция болашақ. Мы уже сегодня знаем о большом количестве интересов болельщиков со всего мира. Без инде шетелден жанатарлар көп киләчәген беләбез, хәтта Ирак, Колумбиядән дә. Олар билетлар һәм кунакханаларда урыннар алу буенча рекорд куя. Чемпионат яхшы мөмкинлек, аннан файдаланып калырга кирәк. Әзерлек югары булырга тиеш. Улар да менюларны тәрҗемә итәләр. Казанга шетелләрдән килүчеләр күбрәк Кытай, Төркия, Германия, Италиядән булса, быел исемлек үзгәрер мәгаен. Ираннан 3000 турист киләчәге билгеле инде. Рассматриваются города, которые находятся в радиусе 100-150 км. Резерв буларак 100-150 шақырым ирақлықтағы шақырлар қарала. Біз ондағы қунақанәләрні де көзуңында тұтабыз, тек әліге онды иқтияж жоқ. Гидларға яңа тілләр үйретәләр. КФУ-да курслар ұйыштырылған. Бірінші июньгә, мәсәлән, фарсы тілін білуші өстәмә 20 гид әзір болашақ. Бүгінгә 600 экскурсовод тіркелген. Июньнән ретро трамвай йөри башлый, ике катлы автобусларның маршрутлары ұзайтыла. Яңа тур хезмәт милли киемдәге рикша белән фотоға төшеп булачак. Гөлнәс Сәйфетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Марат Сәйдгәрәев, Яңа ғасыр каналы. Йофрак түгел туп яралар Қазан үзәгендәге ағашылар да бұл күннәрдә футбол рухы белән яши. Кеше Қызыл урамындағы яшел зонаны жанатар эшмәкәрләр шулай үзенчәлекле итеп бизәгән. Монда фотога төшәргә дә, туп астында ял итеп йөрергә дә мөмкин. Ничек икәнен Илдар Сафиуллин күреп кайтты. Тағын санаулы күннәрдән Қазанда футбол бойынша дөнья чемпионаты ойыннарының узашағы стадионнарның әзірлігіне, урамнарның матурлануына қарап қана түгел, хәтта үсіп отырушы ағаштарға қарап та аңларға мүмкін. Мәсәлән, Қазан үзәгендәге әле куаклар, әле яшелләнергә өлгермәсә дә, алар инде күптән футбол тобы белән бизәлгән һәм тирә-юнга матурлық ям биреп торалар. Камилла әлеге йортта яшәй, ағашларның туп белән бизәлүен ул беренчеләрдән булып күреп алган. Мондый гадәти булмаган күренешкә сокланмый мөмкин түгел ди. На самом деле очень удивило, поразило. Бошеннанда искиткеш көрініш, бардик ус урамындағына шундай туп эленген агачлар болу бик кызық. Агачларны болай туп белән бизәү мондагы бер эшмәкәрнең башына килгән. Хәзер кеше Кызыл урамыннан беркем дә битараф кына узып китә алмый. Агачларга туп элүдә Александр да катнашкан. Матурлыкка элеш кертү белән ул хәзер горурлана. Сразу же после первого дня здесь пол улицы все фотографировали, все снимали. Агачларны туплар белән бизәгәннән соң шунда ук узып баручы кешеләр телефоннарын чыгарып фотога төшерә башладылар. Чыннан да матур бит.
Оғашыларыны бізе үшін барлығы 400 туп керек болған чемпионат баштанған шуқ, мұнды көрініш әйлені тереге футбол бәрімі кәйфі тұраты. Холықны жәліп ете, әм Қазанның шын мәңінәсінде футбол башқыласы икәнін тағы бұрқат расылап тұра. Илдар Сафиулин, Андерсен Тальцев, Еңоғасыр каналы. Ижатын иренген сайын оның дохилығына қобат инанасын дейлі Рашид Вахапов турында. Холық жершесі Рашид Вахаповның туына бүгін 110 ел. Тотар холық жерларын хам тотар композиторлар әсерлерін ең ұста башқарушыларының бірсі. Матур тембрлы кішілі тауышы білен жерларыны тыңлаушыға бітін ахангын білен жеткірі алған ол. Уйыл, Қора, Урман, Ғалиябану, Зулейхан, Нурия, Рейхан, Хамгіл Жамал, ұнытылмас жерлар есімлігінде. Бүгін тотар жемағатшілігі Рашид Вахапов хабіріне шешеклер салды, жерші рухына дұға қылды. Біздің Рашид Вахапов есіміндегі фестивалінің юбилейге бағышланған мақсус шаралары күскірін білгіленген. Олар анан туған жағында да, Қазанда да, Уфа, Мәскеуде де, хам башқа түбеклерде де өтешек. Бүгін радио қызметкерлері хүнәри бәйрәмін белгіләп өтә. Біздің коллегалар Бұлғар радиосы коллективы шушы уңайдан үз тыңлаушыларына бүләк әзірләді. Бұл минутларда Қазанда Иске Татар бистәсінде бәйрәм концерты бара. Анда хәбәршебез Ләйсән Сабирова эшли. Ләйсән, ничек андагы мөхит? Бүгінгі концерт нәрсәсе белән үзенчәлекле? Айгел, бүгін кеш қойынға сұры ұрамына келуген әр күн бәйрем мұхытына шума көргенің үші қунақлар енді ұрам тұтырды. Мұнда туристлар да, яқын тире ертларда яшаушылар да, қан белгілі Бұлғар радиосының туғыры тұңлаушылары. Үштұрушылар біздің білен сөйләшуді бәйрем өзіншілігі турында сөйләді. Радиодаштаушылар күні күні түгіл, ол біздің тыңлаушыларымыз күні де шума көрі бүкіні біз енді біргеліп, бәйрем итерге болдық, концерт ұйыштырып, міне, Аллаға шүкір, қауа тұрышы да әйбет болды. Бүгін 7 май радио күні ұлшылқа да толқынландырғыш күн. Радиоға әзгін ауқатнашы болған кішілерінің де шолай енді ол әлбетті көп еллар ішілеген кішілерінің дәгін. Шума дәгін әр бір тыңлаушыбызны, әр кімні шушы бәйремді көріге біз бейк шат. Көңілге ятушы етіп тапшырыларын алып баралар. Алға табада тағын шылай көңіл етіп алып барсынар еді деп айтасым келе. Бәйрем концертінде Бұлғар радиосының хәр қызметкерін көрге мүмкін. Бұл диджейлар болсын ма, тауыш режиссерлары болсын ма, техник қызметкерлер болсын ма. Олар бүгін тулы мәгінәсінде қолық орасында. Радиосы білән оның тұғыры тыңғаушыларына тұғыр жүршылар да менім янымда милли музыкал премия иәләрі Рафил Жәләлиев һәм Илмира Гүлфанова. Нишек кәйфле? Кәйфләрше, бәйгеше. Кәйфләр нашар бола алмай, нишек дигәндә үзегез күрәсез. Бүген бик матур бәйрәм, 7 май радио көне. Шуңа күрә барша радио тыңғаушыларына, барша радио хезмәткәрләренә һәм шулай яхшысындар. Шушы матур бәйрәмне котлыйбыз. Тиләкләрегез нинди бар? Тілеклер әлбетті ең езгілерім, шынан да бұл құрметлі қам мақталы үшлерінде барлық радио қызметкерлеріне бар дейік ұңышлар тілесі келем. Шынан да тамашашы білен үшлері керек, халық білі үшлері керек, бұл өзіне көрі мақталы да, өзіне көрі қатталы да еткені біз ше, мұнда тіл байлығы да керек, мұнда сабырлық да керек. Ғыммен біз алар білен бүгінгісі күнде бек нық қызметтәшілік етеміз, қам бұл үшлерін шылай ұқ аңлайбыз. Аларға бар дейік ұңышлар, қам сәлеметлік болса, ұңышлар болса, қам елмайып тұрсалар, менімше барсы яқшы болып. Амин, шулай болсын, сізге де шундай ук матур тилеклер. Концерт дәвам итә, ул әле тагын сәгать ярым барачак. Шуңа да һәр теләгән кеше өлгере ала. Ахырдан исә радио хезмәткәрләре күмәкләп гимн башкарачак. Айгел. Рәхмәт, Ләйсән. Бұлғар радиосы концертында безнең хәбәрчебез Ләйсән Сабирова эшләде. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгел. Бу көннәрдә Казан футбол белән яши. Футбол гына түгел, Казан бу көннәрдә су спорты белән дә яши. Башкалабызда суга сикерү буенча дөнья күләм ярыш үтте һәм шунсы куанычлы Татарстан спортчысында алтын медаль яулады. Менә бит ничек күңелле. Әйе, спорттагы бу һәм башка яңалыклар белән берничә минуттан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Хоккей бойынша дүния чемпионатында россияләр әлеге минутларда Беларусь жылма командасы белән уйнай. Икенче периодта исә безнекеләр файдасына 4-0. Ә хәзер су спорты турында мәгълүмәт. Татарстан спортчысы Никита Шлейхер Юлия Тимошинна белән Казанда узган дөнья сериясендә парлы ярышта алтын медаль яулады. Катнаш дуэтта Никита белән Юлия 10 метр биеклектәге каланчадан сикерүдә иң югары нәтиҗә башкардылар. Икенче урында Кытай спортчылары, ә пьедесталның өченче урынында Канада вәкилләре. Озанда узган ярышның гомуми нәтиҗәләре буенча әлеге төрдә Россия һәм Кытай командалары беренче урыннарны бөлеште, өченче баскычта алманнар. Килгән дәрәҗәле кунаклар ярышның оештыру дәрәҗәсен югары бәяли.
Organized. Қозан ұл халықаралық су спортының зор ғайласы үшін ерті ел сайын судағы түрлер бойынша ярышлар ұза. Қозан шыннан да Россияның спорт башқаласы болып тұра. Татарстан президенті Рустам Миннехановқа спорт министріне республика халқына зор рахметімді жеткірем. Спортшылар айрым һәм парлы түрдә шығыш ясады. Суға секіру биіклігі 3 метрдан алып 10 метрға қадар. Алға табада Қозанда су спорты ярышлары ұйыштыру планлаштырыла. Татарстанда иң тез атушылар ярышты. Йоғарыслан районындағы ату үзәгінде Россия кубогының бірінші этабы өтті. Һәм шунсы қуанышты Татарстаннан Данил Маслыфанда жеңу яулады. Хатын-қыздар арасында республика үздәкелі Татьяна Саранская шулай ук алтын медаль белән бүләкләнде. Чемпионнарына тәбрик итәбез. Әлегә шундай яңалықлар иде, хәзер қысқа реклама, аннан соң хабар таратып булачак. Яңа ғасыр каналында ғана қалыгыз.